Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба койбер темалар турында кыскача. Узган атна белән чагыштырганда ОРВИ белән авыру очраклары 10%-ка арткан. Үзеңне һәм якыннарыңны ничек саклап калырга? КамАЗ Мастер спорт командасы Такла-Макан 2026 халыкара раллиына әзерләнә. Команда узышта катнашу турындагы хәбәрне ничек кабул итте? Ярышауда кискен респираторы вируслы инфекцияләрнең 2040 очрагы теркәлгән. Алар арасында 1000-нән артыгы 14 яшькә кадәрге балалар. Узган атна белән чагыштырганда авыру 10%-ка арткан. Татарстанның Роспотребнадзоры белгечләре сүзләренә караганда, грипп әйләнештә булган респираторы вирусларның 3тән 1-ен тәшкил итә. Республика буенча тотрыклы вазгыятькә карамастан профилактика чараларын үтәү актуаль булып кала. Җәмәгать урыннарында булу вакытын кыскартырга, индивидуаль саклану чараларынан файдаланырга киңәш ителә. Антисептиклар куллану һәм гаджетларны дезинфекцияләү шулай ук инфекция таралуны булдырмаска ярдәм итәчәк. Кәеф начарланганда, югары температура яки сизерде хәлсезлек тойганда медицина учреждениесенә мөрәҗәгать итәргә киңәш ителә. КамАЗ Мастер спорт командасы Такла-Макан 2026 халыкара раллиына әзерләнә. Бу узышта Зәңгәр Армада беренче тапкыр катнашачак. Тянь-Шань тауларының төньягы һәм көньягы буйлап сәяхәт 16 майда башлана һәм финиш 3 июньдә көтелә. Команда халыкара узышта катнашу турындагы хәбәрне ничек кабул итте? Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Такла-Макан Азиядә Көнчыгыш Дакары исеме алган зур һәм катлаулы узыш. Катнашучыларны 8000 километр юлсыз урыннар көтә. Шуның 4200-е тиз йөрүшле махсус участоклар. 2026 елда Такла-Макан тарихында беренче тапкыр маршрутка марафон этабында кертеләр. Экипажлар механиклар ярдәменнән башка узун дистанцияга чыгачак. Очень интересные условия этого соревнования, очень близки к Дакару, очень близки к шелковому пути. Ну и новый формат. Новый формат – это и по навигации, ну и, конечно же, по самим сложным спецучасткам. 60% это будет песчаных дорог, это дюны, песчаные дороги, быстрые, медленные, все, что связано с песком. КамАЗ Мастер командасы җитәкчесе сүзләренә караганда, халыкара раллида катнашуны спортчылар уңай кабул иткән. Мы посмотрели видеообзоры, где я увидел в лицах ребят, что тоже они очень хотят, большое желание, потому что увидели. Тут же каждый хочет себя проявить, как и пилот, проехать по интересным трассам, так и штурман, чтобы найти сложный участок навигации. И только он смог в нем разобраться, а другие нет. Зәңгәр Армададан кем узышта катнашачагы әлегә билгесез, әмма К5 төркеме автомобильләрендә һәм Капотникта 4 экипаж катнашу планлаштырыла. Ярышның старты 16 майга билгеләнгән. Лилия Гатина, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан аеның 3нче көне сәхәр ашау төнге 4 сәгать 38 минутта тәмамланырга тиеш. Авыз ачу вакыты 16 сәгать 48 минутка туры килә. Сәламәтлеге аркасында ураза тота алмаучыларда савап алырга мөмкин. Пәйгамбәрбез ураза тотучыларга ифтар ашы ашаткан кеше үзе дә ураза тоткан сыман савапка ия була дигән. Бу уңай форсатны кулдан ычкындырмыйк. Рамазан изге гамәлләр ае. Тәмле, яңа әзерләнгән һәм сыйфатлы нәкъ менә шундый продукцияны Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкә күргәзмәсендә сатып алырга мөмкин. Нигә бәйрәмнәрне көтәргә, үзеңне һәм туганнарыңны йөрәк көнчыгыш затлы ризыклары белән хәзер үк сөендерергә була. Грин сәүдә үзәгенә килегез, керү урыны Автозавод проспекты ягыннан. Һәр кисәктә файда һәм тәм балыкны даими куллану кәефне күтәрә, иммунитетны ныгыта дип исәпләнелә. Йөрәк көнчыгышның табигый затлы ризыкларын Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкә күргәзмәсендә сатып алырга мөмкин. Привезли вам всеми любимую королевский лосось. Шикарная рыба, она очень нежная, вкусная, богата витаминами, микроэлементами. Всем рекомендуем. Детишкам, беременным буквально 1-2 бутербродика, энергии хватит на целый день.
Рыба доставляется прямиком с Камчатки без глубокой заморозки, что позволяет сохранить все полезные свойства. Тунец, омуль, палтус, нерка, горбуша, кишуч, һәм әлбәттә хит, Сüleyman балыгы. Канапе, яки бутербродлар, салатлары, яки Камчатка балыгыннан кабылымлыклар сез аларны әзерләгәндә караганда тизрәк ашалачак, чөнки бу шул кадәр тәмле. Купили, потому что масленицы надо, блины с икрой кушать. Рыбку надо кушать, потому что больше витаминов. Мама меня отправила за рыбой. Купить красную икру, омега-3, омега-6. Это самый главный продукт для здоровья. Специально за икрой приезжаю сюда. Мне нравится, очень люблю. Для организма важный продукт. У них всегда хороший ассортимент. Вот всегда. Между прочим, палтуса у нас в городе нет. Әнинди ире бөртекле чама белән тозланган кызыл улда кул теләсә нинди ризыкны бик җиңел генә бәйрәм ризыгына әйләндерәчәк. Ирак көнчыгыр сортлы ризыкларын 22 февральгә кадәр Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкә күргәзмәсендә сатып алырга мөмкин. Сезне Грин Сәүдә үзәгендә көтәләр. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Кунакларны гаҗәпләндерергә, якыннарны һәм үзеңне шатландырырга халык ярминкәсендә бәйрәм өстәленә тәмле ризыклар, туганнарыңа үзенчәлекле бүләкләр алырга, гардеробыңны яңартырга мөмкин. Товарлар һәм продукцияны бөтен Россиядән һәм башка илләрдән алып килгәннәр. 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонга килегез. Халык ярминкәсенә бару күңелне күтәрә. Беларусь танылган казылыкларын татып карарга тәкъдим итә. Камчаткадан 20дән артык төр балык һәм кызыл улдык алып килгәннәр, фермер түтәлләрендә яшелчәләр үстергәннәр. Все нравится. Очень много разнообразных фруктов. Вот выбираем мармелад натуральный, без сахара. Мясо, фрукты. Здесь все очень вкусно. Колбаса вкусная, рыба вкусная, сало у них вкусное. Все вкусное. Уңайлы үй шартлары, офиста эшләү яки романтик күрешүләр өчен халык ярминкәсендә теләсә нинди очрак өчен кием табарга мөмкин. Җылы үз киемнәре һәм йомшак монгол трикотажы, шулай ук Тибет мамыгы эшләнмәләре салкында туңдырмаячак. Мужу пуховик тот раз купили, очень теплый, красивый. Мармелад замечательный, без сахара. Печенье с брусникой. Здесь все натуральное, поэтому, в принципе, людям нравится, нам тоже. Крым косметикасы, тәнне һәм чәчләрне нәтиҗәле карау, үй өчен агачтан кулдан эшләнгән товарлар китерелгән. Халык ярминкәсенә 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонга килегез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Масленица без блинов с икрой, как Новый год без Деда Мороза. С 16 по 22 февраля. Свежие камчатские деликатесы от производителя. ТЦ Вин, остановка Глобус. Успей купить новый автомобиль «Лада» с выгодой до 20% по госпрограмме. Гранта от 630 тысяч рублей. Подарки каждому покупателю. Обмен авто по рыночной цене. Автомаркет, улица Машиностроительная, 31.